Пермь өлкәһенең Барҙа ауылы Ғәйнә ырыуы башҡорттарының Тол, Барҙа йылғалары буйындағы боронғо ауылдарының береһе. Пермь яғында Барҙа жыйын дип үткәрелгән байрам Ғәйнә ырыуының йолаһы. Йыл буйы көтөп алынған Барҙа йыйындың матурлығы һәм ғорурлығы ҡул эштәре күргәҙмәһе. Безнеке уңған осталар ыспайы эшләрен ҡуйып жыйған тиҙәр бында. Был күргәҙмәләргә Барҙа районының эшлеклелек үҙәгенә йөрөгән осталарҙың эштәре ҡуйыла. Кызлар безгә ивовый прутья җыймая кирәк булыр, корзиналарны үреп карарбыз. Әйбәт сынау, үрмәгә җиңел шундай нимәләр эшләрбез. Мактабаны, солома әзерләмәгә кирәк булыр, кышкыда аларны үтекләп итеп, картиналар ясарбыз соломадан. Икем утын әзерләй, утындагы бересталарны әзерләп җыймая кирәк, түзләр безгә кирәк булыр, картина ясамага. Аларны җыештырмая кирәк. Эшкә килмәгә тырышыгыз укымаган. Бер җиргә китмәгә кирәк булды исә, сорабыз итеп алырсыз. Барҙаның төп халҡы Ғәйнә ырыуы башҡорттары. Уларҙың теле әҙәби башҡорт теленең төньяҡ көнбайыш диалекты. Ғәйнә теленә хас һүҙҙәр, ялғауҙар, һөйләм төҙөлөшө башҡорт халыҡ йырҙарында, мәҡәл әйтемдәрендә күп осрай. Тимәк, боронғо башҡорт теленең тамыры Ғәйнәләрҙә, һәм улар бөгөн дә башҡорт теленең боронғо формаларында һөйләшә. Мәҫәлән, Ғәйнәләр ҡылымға маға, мәгә ялғауын ҡушып һөйләй икән. Ғөмүмән, маға, мәгә ялғауҙары бөтә башҡорт һөйләштәрендә лә осрай. Киң билдәле кейәү йырында эте сыҡты өрмәгә, ҡыҙы сыҡты күрмәгә тип йырлана. Ясаған мендәрләрне җыйыштырдык та шу конкурска бардык. Мында мендәрләр автобуста киеп йөрмәгә, самолетта инде. Жоҡлап китсәң дә башың барып төшмәй. Ғәйнәләр минеке ҡыҙ, безнеке ауыл, сезнеке урам дип һөйләшә. Бындай һүҙ бәйләнештәрҙә һәр башҡорт һөйләшендә тиерлек осрай. Для жениха и невесты бирмәгә жарый инде, йөрәкле инде. Анартаба Бу мендәрләрне без ясадык, нигә тиеп, сандык өскә инде. Битеки сандык өскә куклалар ясыйбыз біз, куклалар беле утыртып куймага инде. Анартаба бисер беле шигеп җиде, кызлар шиктеләр. Бу төсле бисерлар беле. Бысы диванный подушка инде була. Анартаба мындай битеки нәнәй аскада салмага була. Ғәйнә һөйләшенән өлгөләр. Чернушка юлыга сыҡмага буламы? Җибәрмәгә ярамай. Машинағыз юҡмы сезнеке? Килгән кешеләр арада шигенмәгә белә, үрәтеп ҡуя. Жыйынға минеке ир барғаны. Күҙмә ауылында сүртке, тастамал суҡмаға белеүше күп. Бисер бели үрәнәк эшләмәгә була. Мендәр тышы буйынса конкурс үткәрмәгә булдык. Барда жыйын бул дисә, спайы шаршаулар элеп жыялар һәм башҡалар. Бу ниләрен шешкәләрен инде алып куйганда спайы була, жоҡлағанда бу жағына салып куясын уланға. Мен лоскутоклардан теккән мендәрләр апардым, 7 бөртөк. Бисер беледә шигелгәне бары. Миңә беренче урын бирделәр. Анартаба центрга бирделәр. Безнең бигрәк күп эшләре. Халыҡты эш менән тәэмин итеүҙә Барҙа районындағы эшлеклелек үҙәге ҙур роль уйнай. Яҡын тирә ауылдарҙан йөрөп, кешеләр төрлө һөнәргә өйрәнә. Артабан уларҙың ҡайһы берҙәре проект яҙа, һәм дәүләт ярҙамы грант аҡсаһын ала, һәм үҙ эштәрен аса. Ғөмүмән, Пермь өлкәһендә бәләкәй эшҡыуарлыҡты үҫтерә торған уңышлы эш проекттары дәүләт яҡлауын таба. Бүләккә биргән әйберне кеше аны ҡыйбат итеп ала инде. Кеше тырышҡан, эшләгән, утырған. Аны сразу ғына эшләп булмай бит, аны утырмая кәрәк. Кеше андай бүләкне сүне бала инде. Өстәлгә салфетка салып ҡуйсаң инде, узып киткәндә даже күңелле булып китә бит инде, үзеңнеке эшең. Эшлеклелек үҙәгенә, шулай уҡ Барҙа районының Оҙон Ялан ауылынан Әнибә Әлимова менән Сәрия Митраевалар да йөрөп эшләй. Улар үҙәктән стипендия ала һәм үҙҙәренә оҡшаған кәсепкә өйрәнә. Гөлназ Туҡтамышева таҡыя, түбәтәй, ҡалпаҡтар тегергә өйрәнгән. Мәнүрә өйрәтте мине эшләмәгә. Ниләр шикмәгә, җибти шикмәгә, калфаклар ясамага үзе өйрәтте инде. Ул Бардада тора, бу Мәнүрә апа. Ул ғүмерендә шул эшне эшләгән. Җибти шиккән. Безгә специально өйрәтте ул, что җибти качественный булсын инде. Бөтен сырмага өйрәтте инде. Ти спайтып сырып эшләң, нитеп эшләң ти.
Һәрберсен шишкәләре кыек булмасын, ниләре булсын дип. Шу рәттинде безнең Европа. Олы кешеләрне моннан аярталар инде. Теге ниләре киркитә инде, башлары әйбәт булы, өйреп тормый диләр. Башта басылып тора диләр. Һәрберсен аерым кисәбез без аны. И чтоб не сливаться да итеп китмәсен, бер төслерәк булсын дип әйтәләр инде. Бархатлары тигез булсын дип әйтәләр инде. Шуны килештермәгә тырышабыз инде. Жуы да рәхәт диләр. И жуасында у үзенә үзе катып кала. Без аны желатин белән катырабыз булай. Клей юганга. Жуасында желатинны жуып бетми. И шул кала инде. Формалы килеш кылып җыя. Шишкәсе дә андай булмасын, теге сарырак булсын дип әйтәләр, теге алтын төслерәк булсын дип әйтәләр. Бүләкләргә биреп җыялар инде, как сувенир биреп җыялар инде. Кем бала табалар, уганнарга инде, малай бала тапкан кешеләргә бүләк итеп җыялар инде, администрация тоже. Калфакларында шу итәләр, җыл башларында шу итеп бүләк итеп җыялар шу иттереп. Барда районының эшлеклелек үдәге отталары халык көн күреше өчен кәрәкле әйберләр җитештерә. Кул эштәре түңәрәге итәкчесе Файка Сәйид Сәлим кызы Куштанова Тол елгаһы буендагы беренче Әрҗән авылыннан. Баласактан яхшы таныш кул эштәрен ул эшлеклелек үдәгенә килгән һәр кемгә ихлас өйрәтә. Был кәсептәрне белгән халкыбыз бер гасырда киемһез булмаган ди ул. Безгә, например, бер кыз йөрде, алар станок алдылар, проект ясабыз дип әйттеләр инде. Центрашаны акча эшләмәгә инде, доход семьяга була инде. Эш була. Аннан таба үзенә рабочий ала инде, аңа тоже эш бирә була инде. Проект язганда обязательно рабочее место бирмәгә кирәк инде. Тагы кеше эшле була инде. Аннан таба кешегә үрәтәләр. И шулай продолжаться итеп бара да бара инде у. Бетми торган эш була инде у. Файдалы ап килә торган. Паласу бик әйбәт чиста нимә була инде у. Авыл избаларны да, шәһәр избаларны да чиста итеп күрсәтә. Аякка җимшак була, җылы була. Кеше ширләми була инде у. Гөлнара Таһирян кызы Ямихуллина Барда авылынан 200 сакрымдагы Тол елгаһы аша урнашкан икенче Әрҗән авылында яшәй. Гөлнара Ямихуллинаның кул эшләрен күргәндәр, уның хакта останың да остаһы диләр. Бу мендәр минге яшьлектә үземә кияү мендәре буладыр инде. Шуңа әзерләнгән мендәр. Кеше шаккатып карыйлар инде шунда ялтыраклы мендәр тышыклар, тостамалар тоже шул ялтыраган җигән. Туй бүләгенә мендәр тышыкларын, тостамаларны кияү егетләренә сорыйлар. Ясап бирмәгә тырышам. Мулина түгел, җеп бәйләнгән әйберләрне, сүтәсендә шуны яркий төсләрне сайлап, шулар белән ясала. Фабричныйлар. Җепләр әйбәт бара җигенмәгән. Гөлнара Ямихуллинаның мендәр, скатерть, баласларына, картиналарына хакланып туймаслык. Барда йыен байрамдарында уның эшләре эргәһеннән кеше эҙелмәй. Бизәкләр үрнәк дип әйтәбез инде. Үрнәкне мин бер кешегә оста ясаучылар ясатып та алам. Бу мендәр тышыкныкы да шулай ясап биргән художникларның рәсеме. Монсын тоже шул ясап алдыгы. Кайсын төрле җирдән шишкәләрне подбирать итеп, үземчә дә фантазияләп иткәннәр дә булып китә. Вакыт булганда кыш көннәрендә генә аны о кадәр йөзләп юк инде. Может бер унлап узып булгандыр. Тормыш булгач. Постоянно утырып булмый. Соңгы вакытта картиналар белән мавыга башладым. Элек аларны иткәнем юк, кешедән күреп шулай кызыктым инде матурлыгына картиналарның. Хәзер шулай әзер схемаларны сатып алып чигәм инде. Бу келәмне тоже мин яшь чакта кияүгә барганчы чиктем инде аны. Ушакта бары вакыт күбрәк була, әни кешедә торгач. Сөенә тоже шулай эшләүгә. Булдыралсам алга таба шулай тастамалар мендәләр ясамага. Булар хәзер мин җәй көндә дә качта бик утырып аласы килә. Отдыхать итәсең, бер дә тынығып китәсең, аны булып тордан инсе. Эшне тизрәк башлагач битерәм, инде ничек килеп чыгар. Ахырын күрәсе килә. Иптәшкә дә охшый алам мин кешеләр. Тоже ят кешеләр килсә, кызып, минге хатының эшләре дип күрсәтеп җыя. Гөлнараның Ралина исемле кызы ла вакыты булу менән энәгә тотына. Ралина сигү эшенә бик ихлас кыз. Кызым, эшләр барамы? Әни бара, әйбәт кенә бара.
Ой, төсләре бик матур икән, кызым. Әйбәт эшләргә булсын, яме? Боташ мыялашсыгыма матур итеп карап эшләйеме? Ярар. Төсләре үземә дә бик охшай. Тизрәк кешегә үтерәсе килә. Мин шушы кул эшләреннән башка яшәйәлмим дип әйтсәм дә ярыйдыр. Мин тик утыра алмыйм. Кино караганда да шигенмәсәм дә хоть бәйләнәм мин, но мин буш вакытларны бушлайга уздыра алмыйм инде. Шушы кул эшләре белән эшләнеп, куанып яшәйм дип әйтсәм дә ярыйдыр инде. Бу келәмнәр, бу бәләкәй келәмнәрне, кичкенә келәмнәрне өстәлләргә, комод өсләренә җәяргә ясалган булары. Монда тоже рәсемнәрне шулай төшереп алабыз да, мендәрнеке рәсемнәре булары. Монда тышыкныкы, ишетләрне тоже үзем фантазировать итеп ясап, шигелгән әйберләр инде. Шигеп беткәч, шитләп куяма кирәк, чтобы шибылып тормасын, матур булсын. Янан арт якларын клей белән ябыштырып, ныгытып куйма кирәк. Тартканда сүтелеп китмәсен өчен. Теләк булдıysa, барын да эшләмәгә була. Пермь өлкәһе Барла авылының эшлеклелек үҙәге һөнәрле үлмәҫ, һөнәрһеҙ көн күрмәҫ дигән аҡыл менән халыҡты эшләп йәшәргә өндәй. Башҡорт халҡының борондан килгән һөнәр кәсептәре һәр заманда ла кеше йөрәгендә ижад уты тоҡандыра, оҫталар ҡулынан алтын ҡойола. Донъяны матурлыҡ ҡына түгел, матурлыҡты тыуҙыра торған хеҙмәт ҡотҡара, тиҙәр был яҡта. Кемгә нинди полос кәрәк инде? Төсөнә ҡарап, үзең бит шундай полоскалар кисеп җыясың да, әзерләп җыясыз. Нинди төс кәрәк? Әйтәсез, монда полоскалар ҡушып битмәгә була. Төрлөшә итеп, аҡны, ҡараны обычный итәләр. Ә монда төсләр цветной итсәң дә бик спайы була, однотонный итсәң дә спайы була. Кемгә ничек ошо инде? Материал әзерләп бирәсең.